Ekranların ikinci ягында күрүемә бик шатмын. Бүгенге тапшыруыбыз гадәти булмаячак, чөнки бүген без сезнең белән беренче сезонга йомгак ясаячакбыз. 1, 2, 3 дип тапшыруыбызны башлыйбыз. Уймак тапшыру нинди тапшыру соң ул? Ул спорт белән бәйле. Монда 3 кешедән торган 2 команда бер-берсенә каршы көрәшәләр. Инде җиңгән команда киләсе турга уза. Әлеге алдагы турларда җиңгән командаларны алдан нәрсә көткәнен әлегә әйтә алмыйм. Ләкин әйдәгез әле алар белән якыннанрак танышып китик. Кемнәр икән ул безнең икенче турга узган батырлар? Карыйбыз. Бүгенге уеныбызның җиңүчесе Замба командасы. Торнадо командасы җиңү яулады, әфәриннәр. Бүгенге тапшыруыбызда 2 команда үзен бик яхшы яктан күрсәтте. Алар ничек кенә бер-берсен узарга тырышсалар да, алар арасында дуслык җиңде. Башта алар җиңелделәр һәм янәдән җиңделәр һәм ул команда безнең 3 почмаклар. Әфәрин, без сезне чын күңелдән котлыйбыз. Безнең 3-кә 1 белән нәкъ шулай ук Алтын Мирас командасы җиңде. Без сезне чын күңелдән котлыйбыз. Biz энҗе бөртекләре, милли татар дөньясының кирәкле бизәкләре. Уен вакытында 4 балл җыйдылар. Шулай итеп безнең әлеге уймак тапшыруның җиңүчеләре энҗе бөртекләре. 4 турның нәтиҗәләре буенча әлеге тапшыруның бүген җиңүчесе Зеланд командасы. Без сезне чын күңелдән котлыйбыз. Бүгенге тапшыруда безнең бәлем йолдызлары һәм күңел командасы катнашты. Күңел командасы без сезне чын күңелдән котлыйбыз. Ярыш булгач та инде җиңүче дә булырга тиеш. Бүгенге тапшыруыбызның җиңүчесе 3-кә 2-1 исәбе белән җиңгән Татар Малайлар егетләр командасы. Без сезне чын күңелдән котлыйбыз. 4 турда 3 балл җыеп егетләр командасы җиңде. Менә шулай итеп без уенның нәтиҗәсен дә белдек. Шулай итеп безнең Ихлас командасы җиңде. 3-кә 1 исәбе белән безнең Нур командасы җиңде, әфәрин. Шулай итеп бүген безнең тапшыруыбызның җиңүчесе 3-кә 1 белән җиңгән Аждаһа командасы. Без сезне чын күңелдән котлыйбыз. Аңлагансыздыр инде, безнең әлеге уеныбызда бүген дуслык җиңде. Исәп 2-гә 2, әфәрин командалар, котлыйм сезне. Димәк, бүгенге уймак тапшыруның җиңүчеләре 3-кә 1 исәбе белән җиңгән команда ул Шаян балалар. Әфәрин, без сезне чын күңелдән котлыйбыз. Димәк, кайсы команда җиңгән? Биючеләр, әгәр дә инде уеныбызга гомуми нәтиҗә ясасак, 4-кә 0 исәбе белән кайсы команда җиңгән? Биючеләр. Уен булгач, аның инде җиңүчесе дә булырга тиеш һәм бүгенге тапшыруыбызның 3-кә 2 исәбе белән җиңгән команда ул инде Комета. Без сезне чын күңелдән котлыйбыз. Ә хәзер кайсы командаларның 3-нче турга узганын беләчәкбез. Экраннан күзләрне алмыйбыз. Безнең бүгенге уймак тапшыруында 3-кә 2 исәбе белән җиңгән команда ул да инде булса энҗе бөртекләре. Без сезне киләсе турда көтеп калабыз. Димәк, безнең әлеге турда кайсы команда җиңгән? Нур командасы. Без сезне чын күңелдән котлыйбыз һәм сезне инде 3-нче турда көтеп калабыз. Бүген уймак тапшыруында кем җиңде? Татар малайлар. Һәм Бишләр. Әйе, шулай бүгенге тапшыруыбызның исәбе 2-гә 2. Сезнең кәефләр ничек? Ярый. Ничек ярый? Чөнки без җиңдек. Ничек җиңдегез? 3-кә 1. Әлеге 4-нче турда кайсы команда җиңде? Комета. Әфәриннәр. Сезнең исәп 1 генә бу. Ә менә көндәш Лачыннар командасының инде кесәләрендә 3 балл. Ягъни әлеге бүгенге уймак тапшыруның җиңүчеләре Лачыннар. Безнең бүгенге исәп 3-кә 2. Ягъни кайсы команда җиңде? Татар сандугачлары. Уенның нәтиҗәсен ясыйк. 2-гә 1 исәбе белән бүгенге уймак тапшыруның җиңүчесе Шаян балалар. Нәкъ шулай, Шаян балалар, без сезнең белән әле тагын күрешәчәкбез. Сезнең белән инде сау булашабыз. 3 турда безнең 2-гә 1 исәбе белән кайсы команда җиңде? Татар сандугачлары. Нәкъ шулай, сезнең белән Кометалар без инде сау булашабыз. Инде нәтиҗәгә килгәндә бүгенге уймак тапшыруында җиңелеп кайтып китүче команда ул да булса
Почмаклар, без сезнең белән саубулашабыз һәм дә инде тормышыгызда киләсе нинде булса уеннарда җиңәргә теләкләр теләп калабыз. Ә сезнең белән киләсе тапшыруда да күрешербез. Бүгенге уймак тапшыруыбызның җиңүчесе бар. Ул да булса 2-1 исәбе белән җиңгән команда Зеланд. Нәкъ шулай. Ә без сезнең белән биючеләребез, кызларыбыз, йолдызларыбыз саубулашабыз. Сезгә киләчәктә уңышлар теләп калабыз. Ә сезнең белән инде 4нче турда күрешербез. Без үзебезнең тапшыруыбызда нинди генә уеннар уйнамадык. Аларның барысында без үзебез уйлап таптык. Миңа калсам, әгәр дә без аларның барысында бергә җыеп бер китап бастырсак, бик кызыклы спорт турында китап булыр иде. Ярый, хыялларны соңрак читкә куеп торыйк, ә хәзер әлеге уеннарны бергәләп карап китик. 3, 2, 1, башлады! Безнең уймак тапшыруында барысы ничә команда катнашты һәм алар нинди командалар? Әйдәгез әле аларны тагын бер тапкыр искә төшереп китик. Мин каршы булмас идем, чөнки әлеге командаларны мин инде яратып өлгердем. Әйдәгез карыйбыз уймак тапшыруының 1нче сезонының катнашучылары. Безнең исем Тиз. Без Тузганак командасы. Сәламәт булыгыз. Юк, без эшкермәдек. Бу безнең команда исеме. Самба. Торнадо. Арысланнар. исемебез Шикерткә. Ә безнеке Гламур-мур-мур. Гламур-мур-мур. Ә ни өчен андай? Чөнки без матур күрмисегезмени? Йолдызлар. Почмаклар. Алтын мирас. Куяннар. Көч. Энче бөртекләре. Батырлар. Зеланд. Белем йолдызлары. Күңел. Татар егетләр. Батыр егетләр. Биючеләр. Чәчәкләр. Алиш васырлары. Ак калфак. Ялкын. Ә сезнеке? Ихлас. Сәләт. Сәләт. Нур. Татар кызлары. Аждаһа. Татар сандугачлары. Лашыннар. Шаян балалар. Күбәләкләр. Комета. Ышкыннар. Ничек? Лицей йолдызлары. Акбар. Уймак тапшыруы спорт белән бәйле булса да, без монда рәхәтләнеп җырладык та, биедек тә. Сабантуй, сабантуй, уймакта бүген сабантуй. Әфәрин, әфәрин. Әгәр дә чын сабантуйда булсак, мин сиңа хәзер бер сабан биргән булыр идем. Әфәрин, әфәрин. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, don't you come back no more. No more, no more, no more, no more. Ә кайбер вакытта камералар сүнгәч, хәтта чын-чынлап сугышып та алдык. Кәрим, күзләреңне сал, килмәйме? Тупны калдыр. Ох, кил монда. Ох, беренче турдан соң әз генә йөгереп бардык. Ой, собачка. Әзермесез? Кем беренче башлый? Шаян. Шаян балаларны Зеландны. Әйдәгез санамыш аша беләбез кем безнең башлаячак. Кулларны менә булай түгел, ят кырып куябыз. Ят кырып куйдык кулларны. Кулларны алмаштыралар. Нәрсә булды? Туктап тор. Башлаганчы кулларны ят кырып куябыз. Шүгәлә Самат рәхәтләнеп бер кенә бутыр. Аха.
кулы, аякларны матур итеп җыеп утыр. Чөнки хәзер без берничә секундтан уймак тапшыруының Рәхмәт. 1, 2, 3. Әгәр дә без кызык хәлләргә очрамасак, безнең тапшыруыбыз уймак дип аталмас иде. Иң кызык рубрика Ляплар карыйбыз. Дарья, не стыдно тебе нас снимать, а? Мы тут беседуем, тут, да, вот о Линаре говорим, тут что Линар такой. А он везде, кстати, в кадре. Руслан. Ә хәзер сезнең белән әлеге ике команда турында сөйләшергә телим. Каршы түгелме? Юк икән, башлыйбыз. Беренче булып Шаян балалардан башлыйк. 8. Мальчик, не ходи! 9. Әйдә 9. Тизрәк. Йосыф. Безнең Йосыфны йөгерүенә карап инде балалар да килеп йөгерергә телиләр. 10. Әйдә. Уймак тапшыруын йөреп чыккан ике иң көчле команда бер-берсе белән финалда очрашты. Һәм дә инде беренче сезонның җиңүчесе кем дип уйлыйсыз? Барабаннар тавышы һәм ул да булса Зеланд командасы. Беренче тапкыр мин аларны үзләренең Кубик-Рубик проектын тәкъдим иткәндә күреп алдым. Аларның шундый шук икәнлекләрен күреп, мин аларны уймак тапшыруына чакырдым. Зеланд командасы да Шаян балалар төсле үк бик күп сынаулар узды. Мирсәет үзенә шундый кызык стратегия уйлап тапты, ул безнең берәүзне арттан чыкмакчы була. Ох, Рөстәм ничекләр ярдәм итә, аны җирне алып кына куя. Ох. Әйдә. Көндәш команда бик яхшылап карап торалар, әгәр тисә. Менә ичмасам һәм мин вакытны туктатам. Әфәрин. Әлеге уенда безнең Зеланд командасы җиңде. Кайсы кулда? Әйе, бир аңа тизрәк. Йөгер. Кайсы кулда? Әйе, йөгер искә. Булды, әфәрин. Бер ике үч киттек, вакытны куштым. Әйтергә ярамый егетләр. Булды. Вакытны туктатып та куйдым. Камил, ничә бармакны күрәсең? Бер нәрсә күрмим ди. Сезнең Рөстәмебез кылана инде. Безнең Камиләнең артта икәнен күреп алды. Та-дам, булды. Рөстәм, кил монда, минем яныма. Шулай торып. Безнең алдагы атнада чыккан тапшыруларны ничек һәм кайдан карап буласың? Беренче усул. Сез безнең Шаян ТВ сайтына керәсез, анда видеокоррез бүлеген табасыз, уймак дип язасыз һәм дә инде рәхәтләнеп карыйсыз. Икенче усул. Безнең YouTube'да үзебезнең каналыбыз бар. Ягъни сез YouTube'га керәсез, уймак дип язасыз һәм дә инде безнең тапшыруларны рәхәтләнеп карыйсыз. Шулай итеп уймак тапшыруы ахырына да якынлашты. Сезнең белән саубулашыр вакыты килеп җитте. Әлеге тапшыруның алып баручысы мин Фирүзә идем. Һәм мин сезгә шундый теләкләр телим. Спортны яратыгыз, дөрес укыгыз һәм әлбәттә инде уймак тапшыруын карарга онытмагыз. Мин сезнең белән шушы беренче сезонда саубулашам. Ә менә икенче сезонда сезне тагын да кызыклырак әйберләр көтәчәк. Нәрсә булырсың? Кызыкмы? Кызык булса, нәкъ шушы вакытта киләсе атнада күрешкәнчегә кадәр сау булыгыз, хушыгыз.